Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Эфирда имамнан сырык тапшыруы. Безнең килеп ирешкән сорауларга инде имамнарыбыз белән, остазларыбыз белән җавап таба торган программа. Инде җавап таба дигән сүз күчкән икән, димәк безнең кунагыбызны да таныштырыр вакыт җиткәндер. Безнең бүген кунакта Абдурахим Удазимани исемендәге Алтан мәчете имам хатибы Ирек Хадаҗихан шин. Ассаламу алейкум хәзрәт. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатуһ. Инде Рабби яссир ва ла тугассир, Рабби тамим бил хайр дигән дуга кылабыз да, башлап җибәрәбез үзебезнең сорауларыбыздан. Бик күңелле бер сорау, кызыклы бик сорау. Шуннан да бу ишеткән юк иде әле. Курбан ите бирелеп тә, шул ит озак ятып бозылса, мәсәлән, өйдә калды ди, аны ташларга кирәкме яки күмергә кирәкме? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Курбан гаете көннәрендә чалынган әйтик хайваннарның итләре безнең өчен зур әһәмиятне тәшкил итә. Шуңа күрә әгәр дә әйтик үзебезнең холодильниктамы яисә бер җиргә куепмы, әгәр дә ул бозылган булса, исе чыкса, бозылса, әлбәттә аны үзебез ашый алмыйбыз. Нишләргә дигән сорауга, әгәр дә үзебезнең йортыбыз белән торабыз икән, аны үзебезнең йортыбызда булган әйтик эткә ашата алабыз. Яисә ул да булмаса икән, ул вакытта ул итне без инде күмсәк, тагында хәйрәк булар. Һәм шулай итеп ул итнең әйтик әһәмиятен, ул итне зая булудан без инде әйтик саклан булабыз. Бер яктан шулай әйтә алабыз. Гомумән, мәсәлән, курбан гына түгел, гомумән бит көнкүрештә дә кемдер мәсәлән иртәгә аш пешерәм дип ит алып куярга мөмкин, оныта, һәм курбан итеп чалынмаган итте бозылды ди. Монда да шул ук аналогия буенча карап буламы? Чөнки нинди генә итне ташласаң да ул сөймешли саяга китәргә мөмкин. Без ул итне әйтик әгәр дә ул искерде икән, яисә бозылды икән, әлбәттә без аны ашый алмыйбыз. Ул әйтик безнең сәламәтлегебезгә тискәре әйтик йогынты ясый, кешегә сәламәтлек урынына зарар китерә ала. Шуңа күрә инде ул зарардан котылыр өчен без инде ул итне я күмергә тиешле булабыз, яисә үзебезнең хайваныбыз бар икән, йорттагы хайваныбыз, без аны үзебезнең хайваныбызга әйтик ашатсак хәерлерәк булыр. Мәсәлән, Казан җирлеге дип алсак, бездә зоопарклар бар, этләр приютлары бар. Андый җирләргә бирергә ярыймы? Әлбәттә, ул зая булмасын өчен, әлбәттә бирелсә, бәлкем аны кабул итсә һәм инде башка хайванларга да бәлкем ни булыр, бер файдасы булыр, зая булмас. Инде тагын шул курбан темасын дәвам итеп, икенче килеп ирешкән сорау, курбан гаетенә нинди хайванны чалырга ярый? Ягъни аларның нинди критериялары бар? Курбан гаетендә килгәндә без түбәндәге хайванларның әйтик чала алабыз. Беренчедән ул инде сыер, әйтик үгез, сарык, дия, кәҗә кебек хайваннарны чала алабыз. Аның тышындагы булган әйтик башка хайванларны кемдер әйтә, менә башка төрле хайван чалынса курбан буламы, юк булмый. Ул инде безгә Аллаһ Субхану тәала ның сөйкле пәйгамбәре алейһиссалату вассалам үзенең хадисләрендә әйтеп китә, ул әйтик курбан гаетендә сыер, дия, яисә кәҗә, яисә сарык чалыныгыз дип безгә пәйгамбәрбез үзенең хадисләрендә аңлатып китә. Шул хадисләргә таянып без инде шулай итеп гамәл кылырга тиешле булабыз. Ул тагын хәерлерәк була. Менә бу хайваннарның бер төрле критериялар бармы? Мәсәлән, яшь айырмасы. Әлбәттә, яшь айырмасына караганда, әгәр дә без бик баш хайван карыйбыз икән, сыер булсын, үгез булсын, аның яше 2 яшькә тиң булырга тиеш. Яисә гәүдәсе, мәсәлән, 2 яшькә тиң булырлык рәвештә булырга тиеш. Сарыкка караганда, сарык, кәҗә аларның критериялары 1 яшьлек хайван булырга тиеш. Әгәр дә 1 яшьлек булмаса да, мәсәлән, әйтик 7-8 айлык, әмма ләкин гәүдәсе 1 яшьлек хайван кебек күренсә, ул вакытта сарыкныкы ул безгә курбан итеп чалынырга рөхсәт ителә. Менә безнең якта хәзер инде соңгы арада алып кайта башладылар дияләрне дә, аларның критериялары ул 5 яшьлек булырга тиеш. 5 һәм аннан өстәрәк. 5 һәм аннан өстәрәк.
сыерларда да шулай 2 һәм өстенрәк, 2 яшь һәм аның өстенрәге шулай итеп безгә инде аны Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам үзенең хәдисләрендә билгеләп әйтеп китә. Менә бу ризыклардан тыш безнең бит инде башка төрле хайваннарда ашарга ярый, ләкин аларны инде корбанга чаларга ярамый. Әйе, мәсәлән, кеше әйтә, мин сарык чаларга минем акчам юк, менә каз булса буламы икән, яисә тавык булса буламы икән дип, кайбер теге имеш-мимешләр белән нитеп, каяндыр ишетеп, әлбәттә ул корбан булмый, корбаннан булмый, шуңа күрә аның корбан булыр өчен менә шул билгеле мин әйтеп киткән хайваннар булырга тиеш, һәм әгәр дә кеше әйтик корбан чаларга теләсә, әмма ләкин аның акчасы булмаса, нисабы булмаса, ул вакытта анарга ваҗиб булмый. Әмма ләкин әгәр дә корбан гайты көннәрендә аның корбан чалырлык нисабы булса, буш әйтик акчасы булса, ул вакытта ул кешегә, ул мусульман кешеләрдән булса, һәм әйтик үз акылында булса, бай булса, нисаб буенча аның акчасы җитсә, ул вакытта анарга корбан чаларга ваҗиб була. Инде менә Аллаһка шөкер, сез безгә гыйлемегез белән закат чыгарасыз. Менә шундый срокта килеп ирешкән, гыйлемнән дә закат чыгарга кирәк диләр. Моны ничек аңларга? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дөрестән дә җәмәгать, менә без бары тик акчалата гына яисә үзебезнең малыбыз белән генә закатыбызны чыгарга дигән сүз түгел, бәлкем безнең әйтик алган гыйлемебез, менә Аллаһ Тәгаләнең юлында ничә еллар буе мәдрәсәләрдә алган гыйлемебез, университетта, әйтик академиядә, чит илләрдә алган гыйлемебезне безгә хәтта Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хәзрәтләре үзе безгә аны әмер итә, менә алган гыйлемне без аны сарыф итәргә тиешле, башка кешеләргә әйтик исламны, динебезне аңлатырга һәм шулай итеп утлубул илма минал махди ила лахти дип әйтә Расулуллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям, ягъни гыйлемне алыгыз туганнан соң үлгәнчегә хәтле дип әйтә. Шуңа күрә менә шул үзебезнең гыйлемебезне алып, аны дөрес итеп без таратырга тиешле. Менә шул гыйлемнән дә закат дигән мәгънә шуны тәшкил итә. Һәм инде әгәр дә без үзебезгә гыйлемне алып та башкаларына таратмасак, Коръәнне укырга өйрәтмәсәк, яисә дини тәгълиматкә кешеләрне өйрәтмәсәк, ул вакытта без гөнаһлы булып саналабыз. Шул ук вакытта, мәсәлән, мен бит инде урамга чыгып, менә минең гыйлемле әйдәгез сезгә гыйлем бирәм дип, әлбәттә ул менә аны ничек дөрес итеп әйе. Хәзерге вакытта без гыйлемне каян ала алабыз? Әлхәмдүлилләһ, шөкер, менә безнең әйтик мөхитебездә мәчетләребез бар. Мәчетләребездә әйтик атна уртасында, атна соңында төрле мәчетләрдә төрлечә мугалимәләр, мәдрәсә бетерүче мугалимәләр, әйтик абыстайлар, хәзрәтләребез, алар инде мәчет тирәсендә, мәчетнең тирәсендә булган мәдрәсәләрдә шул гыйлемнәрне, әйтик дини тәгълиматны безгә әйтик өйрәтеп торалар. Һәм шулай итеп һәм балаларга, һәм яшь үсмерләргә, һәм олы кешеләргә, Аллаһка шөкер, менә инде ничә елдан бирле, ничә дистә еллардан бирле алар инде шул дини тәгълиматны аңлатып, урынына җиткездереп, әйтик кешеләрне динебезгә күнектерәләр һәм Аллаһка шөкер, менә яшьләребез менә бу динне өйрәнү белән алар туры юлга баскан булалар. Нашар гадәтләрдән, нашар этик фикерләрдән арынган булалар һәм инде безнең җәмгыятебезгә файда китерүче хәерле кешеләрдән булалар иншалла. Инде шушы закат темасын дәвам итеп, закатны бер яки берничә кешегә бүлеп бирү хәерлеме? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әгәр дә кеше бай булса, анарга тиешле була закат бирергә. Менә закатны кеше саный, санаган әйтик акча мул, мал мул, ул малны берничә кешегә дә бирү була. Әгәр дә кеше бик мохтаҗ икән, бер кешегә дә бирү була, аны әйтик таратырга да була. Һәм шундый менә кызык бер әйбер бар, садаканы биргән вакытта
мусульман кеше садақаны биргән вакытта бу минем садақам дип бирә. Әмма ләкин закатны биргәндә дә ниятләнә, я Раббым, мин бу закатымны бирәм, энем, апам, әбием, дустым, бу минем закатым дип әйтергә тиешле була. Ягъни садака белән закат аерылып тора, без аны беләбез. Яна да мин аны әйтеп киләсем килә. Садака һәр кешегә бирелә ала. Ягъни һәр дин вәкиленә дә, мәсәлән, мусульман булмаган кешеләргә дә садака бирергә мөмкин. Әмма ләкин закат дигәндә закатны бары тик мохтаҗ булганнарга һәм мохтаҗ булганнарның арасыннан бары тик мусульман диненә ия булган кешеләргә генә закатны бирергә тиешле була. Әйтик, ул бай кеше. Шуңа күрә биргәндә дә бер кешегә дә биреп була, ике кешегә дә биреп була. Әйтик, әгәр дә аның закат бирерлек малы яисә акчасы күп икән, ул вакытта ул үзенең ихтиярына карап, үзенең көченә карап, әйтик, мәдрәсә шәкертләренә дә бирә ала, мәдрәсәдә укытучыларга да бирә ала, әйтик, дин әһелләренә дә бирә ала, бурычтан котылырга теләгән кешеләргә дә закатын бирә ала. Шулай итеп, һәр кешенең ихтияры, һәр кешенең, әйтик, үзенең билгеләгән бер ние булырга тиеш. Әйтик, планы булырга тиеш, шул планга карата бирелсә яхшырак була. Мәсәлән, без беләбез, закат алучылар, аларның үз критериялары бар. Мәсәлән, бу кешегә закат бирергә ярый. Бик күп кеше бер кешегә закат бирде ди. Закат бирү туктала торган вакыт бармы бер кешегә? Мәсәлән, мохтаҗ иде ул, аңа закат бирделәр һәм әйтә, менә хәзрәт, булды, аңа закат уже бирергә ярамый. Менә андый бармы планка? Һәр кеше бит закатны биргәндә аны билгеләп бирәләр. Ягъни бер фақир, мискин булган әбигә, әйтик, төрле яклардан төрле, әйтик, кешеләр үзләренең өлешләрен бирсәләр, инде без бу әбине карыйбыз, бу бай булды дип әйтүчеләр дә бар. Әмма ләкин без андый рәвештә закат бирмибез бит. Без закатны биргәндә ул кешенең тыштындагы, эчендәге халәтенә карап, билгеләп, үзебезнең, әйтик, шамабызны карап, шулай билгелибез. Чөнки закатны бирәләр фақирләргә, фақирләр, ягъни, әйтик, аның акчасы бар. Әмма ләкин нисапка әгәр дә ул акчасы җитми икән, ул бай булып саналмый. Ягъни фақир дип әйтсәк, бәлкем бераз ялгыш булыр. Теге, мәсәлән, хәзерге вакытта, бүген мәсәлән безнең хисапка караганда нисапның бәясе 330 мең сум тирәсендә. 330 мең сумнан әгәр дә әзрәк булса, мәсәлән, кешенең акчасы, әйтик, 280 мең сумлык туплам акчасы булса, ул закат бирә торган кешеләрдән саналмый. Ягъни аларга закат бирергә кирәкми. Ул үзе кабул итә ала. Ул кешеләрдән без карыйбыз, кемнәр бар? Укытучылар, мәсәлән, менә дини тәгълиматны өйрәтүче мәдрәсә укытучылары, яисә, әйтик, ул студентлар, яисә мәчетләрдә хезмәт итүче, мәсәлән, әбиләр, бабайлар кебек шундый менә кешеләргә закат бирелә ала. Кеше әгәр дә бер нәрсәсе булмаса, ләм-мим бер нәрсәсе булмаса, ашарына ул инде мискин кешеләрнең, әйтик, критерияларына керә, анарга да закат бирергә була. Бирергә тиешле, хәтта без бирергә тиешлебез дә. Шулай итеп, бу закатыбызны без биргән вакытта апаем, әбием, абыем, сеңлем, туганым, менә бу минем закатым дип без бирергә тиешле булабыз. Анарга икенче яктан сез чыкканнан соң башка кешеләр дә бирсә, инде ул теге бай булып саналса дип кайбер кешеләр шулай шикаят кылалар. Менә инде анарга бирдегез бит, инде менә башкаларына да бирегез дип шундый шикаятлар белән. Әмма ләкин инде без бит биргәндә шама белән бирәбез, үзебезнең үлчәүбезне бирәбез. Теге үлчәүгә карата күпнеңдер, әйтик, кешенең акчасы бар, кайберләрнең акчасы әз була. Шуңа күрә аны, әйтик, менә фәлән абыйга, фәлән апага, фәлән сеңлебезгә, фәлән туганыбызга без аны бирдек дип әйтсәк, инде ул безнең өстебездән, ул ваҗиплыгы безнең өстебездән чыга һәм инде
Аллаһ Тәгаләнең без тәкъдиренә калдырабыз. Ул байса да, баймаса да, байса, Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә анарга да димәк ки хәерле ризыклар бирә, хәерле әйтик бәрәкәтләр бирә. Шуңа без анарга зарланырга тиешле түгел. Инде күреп торабыз, чыннан да закат темасы бик киң катлаулы тема. Әле буның буенча сине сораулар күп калгандыр, чөнки әле ул кемнеңдер бәлки бизнесы бардыр, кемнеңдер ниндидер бизәнү әйберләре бардыр, мәсәлән, алтын, көмеш, алардан чыгарга кирәк. Сораулар бик күп булырга мөмкин. Шуңа күрә менә экранда сез адресыбызны күрәбез, узнаем уймам @хозур.ру дип атала электрон адресыбыз. Шуңа иншалла язып җибәрсәгез, шушы студияда инде сорауларны карап, җитәкләп тикшереп, җаваплар табырга тырышырбыз. Ир хәзрәт, инде дәвам итик. Менә тагын бер кызыклы сорау. Ни өчен закатны мәчетләр төзүтер өчен бирергә ярамый? Бисмиллахир-рахманир-рахим. Закатны кабул итүчеләрнең группасы 8 кешедән тора. Аллаһ субхана ва тааля аның белән бәйле аят кәримә безгә җибәрә. Астагфирулlah. Иннамас садақату лил фуқараи вал масакин дип менә шулай дәвам итә аят. Шул аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, ул ди закатны менә анда садака дип әйтә, әмма ләкин исламда галимләр әйтәләр, аны ул закат дип әйтәләр. Закатны ди кеше кемнәргә бирергә тиешле? Фақирләр дип әйтәбез. Фақирләр алар тиге акчасы бар аның, әмма ләкин нисапка җитәрлек акчасы юк. Нисап нәрсәдән калына? Кайдан карыйбыз? Әйтик 85 грамм алтын. Әгәр дә бер мусульман кешесе 85 грамм алтынга ия була икән, ул кеше әйтик динебездә бай булып санала. Аның критерий менә иң беренчесе шул. Аннан икенчесе, әгәр дә кеше мусульман булса, үзенең акылында булса, тиге акыллы булса, балиглыкка җитсә, анарга менә үзе ул инде бай булып санала. Һәм бу бай булган критерийдан башлап шул ук вакытта түгел, бер ел шундый хижри ел буенча бер ел узарга тиеш. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам лайса фи мали закату хатта яхул алейхи хаул дип әйтә. Ягъни бер малдан закат чыкмый, әгәр дә бер хижри ел узмыйча дип әйтә. Менә шул критерийны без карыйбыз. Кеше акыллы мусульман әйтик балиглыкка ирешкән, 85 грамм алтыны анарда бар, ул бай булып санала. Менә бу мизгилдән башлап ул бай булып санала. Бер ел эчендә күпме акча керде, күпме әйтик мал керде, чыкты. Менә шул кергән һәм чыккан малдан тыш гайри, алардан гайри, әгәр дә нисапка карата, әгәр дә акчасы кала икән, мәсәлән 85 грамм алтын һәм аның өстенрәк булган акчасы була икән бер елдан соң, менә шул малдан 40-тан бер өлешен ул мусульман кеше сарыф итәргә тиеш менә шул фақирләргә, мискиннәргә, закат җыючыларга, муалифе кулуб динебезгә яңа кергән, әмма ләкин ул кешеләрнең әйтик йөрәкләре динебезгә әле җылынып бетмәгән кешеләргә, аннан соң бурычлардан азат итәргә теләгән кешеләргә, Аллаһ Тәгаләнең юлында йөрүчеләргә, әйтик кыллыктан кытылырга теләүчеләргә менә шул закат шул категория кешеләргә бирелә. Һәм ул закат бирелгән вакытта кеше билгеләп әйтергә тиешле. Бу минем закатым дип. Башка бер риваятларда әйтелә, садака биргәндә, уң кул биргәндә сул кул күрмәскә тиеш. Ягъни яшерен бирергә кирәк садаканы. Әмма ләкин закат ул гыйбадат, ул фарз булган гыйбадат. Ягъни безнең динебезнең терәгенең берсе закат булып тора. Шуңа карап, инде без закатны биргәндә аны ачыктан биреп, менә бу минем закатым дип, рәхим итеп, кабул итеп ал дип, без аны шулай итеп тәкъдим итәргә тиешле булабыз. Бу безнең өстебездә шулай булып кала. Һәм закатны инде кемнәрдән бирергә тиешле булабыз? Кемнәрдән башларга? Кеше кайбер кешеләр әйтәләр, хәзрәт, менә мин үзем бай, минем хатыным тиге акча алмый, нитми,
ничек мин анарга үземнең шул зәкатымны бирсәм буламы? Юк, ярамый. Зәкатны бирәләр кемнәргә? Фақирләргә, мискиннәргә. Әгәр дә хатының ул синең хатың икән, димәк ки син бай булсаң, ул да бай. Икенчедән кемнәргә бирелми? Әти-әнигә бирелми. Хәзрәт, мин үзем бай, минем акчам да бар, малым да бар. Әтим, әним авылда торалар, аларның акчалары да юк, теге ашаларына да юк. Әгәр дә алар исән икән, синең өстеңдә бурыч әтиңне, әнingне карарга. Әгәр дә син бай булсаң, димәк ки әтиң дә, әниң дә бай булырга тиеш. Ягъни алар башкасына мохтаҗ булмаска тиеш. Ягъни әгәр дә алар балаларын үстергәннәр икән, балалар да шундый дәрәҗәгә килгәннәр икән, балаларның өстендә әтине, әнине соңгы көннә тикле, соңгы сулышына тикле карарга, әгәр дә әти, әни вафат булса, аларны кайчан дугадан ташламаска. Кемнәргә бирелми зәкат? Үзеңнең улыңа, кызыңа бирелми. Ягъни син бай, синең улың, кызың фақир, алай булмый. Алар да бай булып санала. Кемнәргә зәкат бирелми? Тагын бай булган кешеләргә. Әгәр дә, мәсәлән, безнең акчабыз, малыбыз булса, безнең күршебез акчасы да бар, малы да бар. Туктале, мин үземнең зәкатымны анарга бирмәл дип әйтсә, бай кешегә зәкат бирелми. Тагын кемнәргә зәкат бирелми? Зәкат бирелми башка дин вәкилләренә. Ягъни, әгәр дә, хәзрәт, менә минем подъездымда торучы фәлән әби бар дип әйтүче кайбер кардәшләребез бар. Мин анарга булышам. Мин анарга булышкан вакытта ниятләнсәм, бу минем зәкатым дип ниятләнсәм буламы? Юк. Син анарга булыша аласың, хакың бар. Хәтта Пәйгамбәрбез вакытында алейһиссалату вассалам башка дин вәкилләренә дә Пәйгамбәрбез кушкан сахабаларны булышыгыз дип. Ягъни аларга да үзебезнең ярдәм кулыбызны сузарга тиешле. Әмма ләкин ул безнең садакадан булып китә. Зәкаттан булып китмәй. Зәкат ул бар тик мусульманларның хакы, фақирләрнең, мискин булган мусульманларның хакы булып санала. Һәм шулай итеп, менә бу зәкатны без кемнәргә бирергә тиешле дигән сорау туа. Ул зәкатны без баштан әйтик карыйбыз үзебезнең менә тирәбездә. Кемнәр бар? Әйтик, әгәр дә үзебезнең абыйыбыз, апабыз. Карагыз, абыйыбыз, апабыз, әгәр дә теге шундый хәзер теге социаль яктан без шундый төрле дәрәҗәләрдә яшибез, үзебез әйтик бик затлы машиналарда, затлы илләрдә торсак та, безнең энебез, яисә сеңнебез, яисә апайыбыз башка социаль рәвештә яши торган булырга мөмкин. Ягъни аның бәлкем баласы гарип булырга мөмкин, яисә аларның теге илләре булмаска мөмкин. Шуңа күрә зәкат биргәндә дә без тирә-якта иң якын булган якыннарыбызны карыйбыз. Ягъни туганнарыбыздан апабыз, әйтик, абыйыбыз, сеңлебез, энебез дип, әгәр дә алар менә фақир икән, энем, апайым, сеңлем, бу минем зәкатым дип, без аларга зәкатыбызны бирә алабыз. Икенчедән, кемнәргә без зәкат бирергә тиешле? Әгәр дә әйтик, апайыбыз да, сеңлебез дә, әгәр дә алар бай булсалар, әлхамдулилlah, бай булсалар, карыйбыз, безнең теге икенче әйләнебездә кемнәр бар? Апалар, абылар, дядялар, тетялар дип әйтәбез. Әти ягыннан, әни ягыннан. Фәлән авылда абыйбыз бар, ул гарип. Ул әтибезнең энесе, яисә әнибезнең апасы. Менә бу минем зәкатым дип, без аларга тапшыра алабыз ул зәкатны. Тагын кемнәргә тапшыра алабыз? Әгәр дә алар да бай булсалар, теге ул өченче әйтик әйләнәбездә караганда, улыбыз әйләнәбездә караганда, әйтик, сеңлебез, энебез. Шулай бит? Апайыбыз, абыйыбыз. Әгәр дә алар бай булсалар, аннан соң абыйлар, апалар, алар да бай булсалар, безнең тирә-яктагы күршеләр, алар да бай булсалар, бу җәмгыятьтә, бу мөхиттә яшәүче, әйтик, фақирләр, мискиннәргә без үзебезнең зәкатыбызны бирергә тиешле булабыз. Хәтта Өмәр ибн Абдул-Азиз заманында кешеләр чыга торган булганнар. Шундый, менә шундый вакытлар булган, ул 5нче халифа булып санала. Шундый заманлар булган, кешеләр чыкканнар урамга,
энем, сіңлем, бу минем зәкатым, алыгыз әле дип тәкъдим итә торган булганнар. Ул җәмгыятьтәге кешеләр әйтә торган булганнар, юк, без сезнең теге зәкаткә, без сезнең акчагызга мохтаҗ түгелбез. Әгәр дә сез кичә биргән булган булсайдыгыз, без алырдык, әмма ләкин бүген без сезнең әйтик малыгызга, акчагызга мохтаҗ түгелбез дип, шундый зур дәрәҗәдә менә безнең ислам динебез күтәрелгән булган ул вакытларда да, әлхәмдүлилләh. Һәм ислам галимләре әйтәләр, әгәр дә бөтен дөньядагы бай кешеләр, әгәр дә алар үзләренең зәкатларын чыгарсалар байлыкларыннан, бу җир шарында бер факир кеше дә калмаячак дип әйтәләр. Менә шундый кызык, шундый әйберне сөйлиләр. Һәм инде без карыйбыз, зәкатны кемнәргә бирергә башларга кирәк дип әйтәбез. Үзебезнең әйтик, аларны туганнарыбызны әйттек, якыннарыбызны әйттек, ул мөхиттә яшәүчеләрне әйттек. Кемнәргә зәкат бирергә ярамый, анысын да әйттек. Һәм инде менә шул сорауга җавап бирдек дип уйлыйм. Ягъни инде мәсәлән, нинди генә күпер төзелеш булсын, больница төзелеше булсын, мәдрәсә төзелеше, мәчет төзелеше. Юк, анарга ул садака. Биргәндә ул садака. Хәтта кызганычка каршы хәзерге вакытта менә әбиләр киләләр, мәсәлән, мәчеткә әйтәләр, бу минем зәкатым дип әйтә. Мәсәлән, карт әби әйтик, ул яшьтә килә мәчеткә, энем, хәзрәт, менә бу минем зәкатым дип кабул итегез әле дип кызганычка каршы шулай әйтәләр. Әмма ләкин алар белмичә әйтәләр ул әйберне. Шуңа күрә без әйтәбез, әби, сез әгәр дә бирәсез икән, мәчет төзелешенә, яисә мәдрәсә төзелешенә, яисә әйтик, чишмә төзелешенә, ул сезнең садакагыз булсын дип. Чөнки сезгә зәкат төшмәскә дә мөмкин. Ягъни зәкатны бирерлек бу сезнең әгәр дә нисабыгыз бар икән, байлыгыз бар икән, ул вакытта башка. Әмма ләкин соңгы пенсияны алып, әйтик, шул пенсия акчасыннан әгәр дә без теге әбиләргә аңлатырга тиешле булабыз. Бу безнең өстебездә бурыч булып тора. Хәтта дуа кылганда да, ни өчен сез бу ни белән, нинди йомышыгыз белән килдегез, нинди йомыш белән сез бу садакамы, зәкатмы дип нитәргә тиешле, аңлатырга тиешле. Һәм хәтта мәчетләребезгә килгәндә дә, Рамазан айларында бигрәк тә кеше агым килә мәчетләргә, бигрәк тә Рамазан аеның соңгы 10 көнендә, савабы күп булган көннәрдә, Кадир кичәсе була торган көннәрдә дип киләләр. Һәм инде мәчет садака яшигына бу минем зәкатым дип куялар. Менә әгәр дә шул зәкат акчасын беленмичә, әгәр дә әйтик, шул мәчет яшигына, садака яшигына куйсалар, кешеләр ул вакытта ул инде зәкаттан чыга. Ул зәкат булмый, ул садака гына була. Һәм мин инде мәчет төзелешенә зәкатымны бирәсем килә дип әйтү, ул бик ялгыш. Инде без аны үзебезнең әйтик әхилләребезгә, мәхәлләдәге булган абыйларга, апаларга, әбиләргә, бабайларга аңлатсак, яхшырак, дөресрәк булыр иде. Алар да үзләренең теге ялгышларын аңлап, дөреслеккә әверелеп, менә шул садакаларда Аллаһ Тәгалә тарафыннан кабул ителер иде дип без шулай ниятләнеп калабыз. Инде менә әйтеп киттегез, зәкатның бер елы ул һиҗри ел буенча исәпләнә дип. Монда да искә төшереп үтәсе килә, менә хөрмәтле тамашачыларга, ул мәсәлән, әгәр дә гади үзебезнең милади елны карасак, 33 ел эчендә һиҗри ел бер елга арта. Әгәр дә без шуңа күрә гади ел буенча мәсәлән анда яңа елга биреп барсак, 33 ел дәвамында безнең һиҗри ел 34 ел уже булган була. Без бер елны югалтабыз, шуңа күрә бу очракта инде игътибарлы булырга кирәк, һиҗри елларны өйрәнергә кирәк. Һәм сорыйлар, кашан зәкатны бирергә кирәк? Менә шундый вакыты бар. Вакыты бар. Һәрбер әйбернең вакыты бар, җәмәгать. Һәрбер әйбернең вакыты бар, чөнки һәрбер кешенең бай булган, нисапка ия булган вакыт төрлечә. Шуңа күрә кемдер, мәсәлән, кичә яңа эшкә кергән, яхшы зарплата ала, эш хакы ала, һәм ул эш хакы белән әйтик узган елны әле нисабы юк иде, әмма ләкин быел эшләр яхшы бара, һәм аның инде акчасы да күбәйде, Аллаһка шөкер дип, менә аның
кайчанғы вакыттан аның әйтик байлыгы менә шул нисапка туры килде һәм анардан артты, ул вакыттан кеше бай булып санала һәм инде менә шул мизгелдән башлап ул бер хижри ел, менә Ленар абыйбыз әйткәнчә, хижри ел узарга тиеш һәм киләсе елга менә шул көнне әйтик хижри ел таквимы әйтик Рамазан айының 1-нче көне дип әйтсәк, мисал өчен. Bir yıl uza, kilesi yılga Ramazan ayının 1-нче көнне ул карый үзенең хисабын күпме кирде һәм күпме чыкты. Кирү белән чыгу арасында әгәр дә ул нисапка ия булса һәм зуррак булса акчасы, малы, әйтик, мөлкәте, ул вакытта анардан 2% ярым, яисә 40-тан 1 өлешне ул менә закат итеп мискиннәргә, факирләргә тапшыра. Юк, әзрәк булды, нисапка туры килмәде, әзрәк булды, анарга өстендә бурыч булып тормый, ул закатны бирергә. Шундый менә дини аңлатманы без белергә тиешле. Шуннан да бу инде бер генә сораудан бик күп сорауларга җавап кайтарып булды бер юлы, ничек кенә булмасын. Шуңа инде закат бик мөһим. Бик мөһим тема. Ну без инде барабыз список буенча, безгә килгән исемлек буенча. Алдагы сорау булайрак яңгырый. Әгәр дә тахарат дөрес алынмаган икән, димәк, аннан соң укылган намаз да кабул булмыймы? Гомумән тахаратта нинди хаталар ясап була? Без белми торган. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Мәсәлән, кызганычка каршы кайбер кардәшләребез тахарат алганда аякларын җумыйлар. Мәсәлән, аякларын җумыйлар һәм носкиларына булган носкиларын, йомшак носкиларын, гади булган носкины, чүпрәк носкины стән сиртәләр дә әйтәләр, бу мин мәсх кылдым дип әйтәләр. Һәм мәсәлән, Ханафи мазхабы буенча ул инде катгый рәвештә дөрес түгел, без аны аңлатабыз. Әмма ләкин әгәр дә шулай итеп кеше аягын теге җумыйча, аягын тубыкларына хәтле җумыйча әгәр дә чыга икән тахараттан, ул вакытта аның тахараты дөрес булмый һәм аның кылган намазы да кабул булмый. Бер-берсе артыннан шундый ние була. Һәм шуңа күрә без инде тахаратны алганда анарга игътибарлы булырга тиешле. Әлбәттә, фарз булган тахаратның фарзлары бар. Теге кулларны җуып, әйтик, авызга су тутырып, җуарга, борынны җуарга, битебезне җуарга, һәм инде теге кулакларыбызны җуарга, башыбызны мәсх кылырга, кулларыбызны терсәкләргә катлы җуарга, кайберләр шулай җуалар, ул инде дөрес булмый, терсәкләргә хәтле җуарга кирәк, һәр ике якны, һәр ике кулны, һәм инде аннан уң аякны тубыкларга хәтле җуарга һәм инде сул аякны. Әлбәттә, монда тубыкларга кадәрме, әллә тубыкларны кертепме? Тубыкларны кертеп. Әлбәттә, монда гызырлы кешеләр керми. Гызырлы кешеләр булса, мәсәлән, кешенең гипс булса, яисә аягында, кулында җәрәхәт булса, ул җәрәхәт булган җирне әлбәттә ул мәсх кыла ала. Теге мәсәлән гипсның өстендә су нитсә, ул гипс таралып бетә. Шуңа күрә аны өстеннән теге ишарә итеп сыпырып шулай нитсә, ул инде тахарат урына узган була. Аягында, яисә кулында, яисә башында бер җәрәхәт булса, мәсәлән, ул инде башын мәсх кылганда да диккатле итеп аны мәсх итәргә тиешле. Кан чыкмаска, теге ирен чыкмас өчен карап кына тегәлтеп тахарат алырга тиешле була. Гомумән тахарат алганда нәрсәләргә игътибар итәргә кирәк? Мәсәлән, кешенең балдагы бар ди. Мәсәлән, менән дә күздә ирен калага чакта. Балдагы булганда без инде мөхтәрәм җәмәгать карагыз, бик мөһим, балдаг астында суны уздырырга тиешле. Мәсәлән, су ага икән, балдагыбызның астында да без аны уйнатырга тиеш, су кирсен, ягъни безнең дә тахаратыбыз алынсын. Хатын-кызлардагы менә бик тырнак мәсьәләсе бар җәмәгать. Менә кызганычка каршы апаларыбыз, кайбер апаларыбыз бар, хата ясыйлар. Теге тырнакларны буяган хәлдә тахарат алалар, әмма ләкин тырнак әгәр дә ул лак булган, яисә буяу әгәр дә суны уздырмаса, ул инде тахараттан саналмый. Яисә әйтик, чәчләрен буйлар. Чәчләрен буяганда ул буяу әгәр дә чәчкә теге су тидермәгән булса, уздырылмаган булса, чәчнең нигездә ул вакытта тахараттан булмый. Шулай кашка ниндер лак
җибәрәләр. Лак яисә кырфикләрен нитәләр сырталар тиге. Ул бөтенсе җулара тиешле була. Ягъни әгәр дә ул гызырсыз була икән, ягъни мәсәлән гызыр булмыйча әгәр дә тиге лак Су тимичә калай. Су тимичә калай икән, ул вакытта ул инде тәхәрәттән булмый. Кеше мәсәлән киртә буяды ди, тагын нәрсә буяды ди. Калды мәсәлән буяу эзләре. Алардан арынырга кирәкме? Ул буяу калган булса, буяуны нитәргә тиеш. Буяуны юк төшерергә тиеш. Мәсәлән, монда калса ярый, инде монда булса ярамыймы? Ярамый. Ягъни biz кулларыбызны тәхәрәт булган урыннарыбызны без инде чистартырга диккатыбызны шунарга юнәлтергә тиеш. Бу этик намаз укый торган җирләребез бөтенсе чиста булырга тиешле. Инде алдагы сорау, мәчеткә тәхәрәтсез кирип буламы? Һәм гомумән намаз укый торган җиргә туристлар да кирә аламы? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Әлбәттә, мәчетләргә тәхәрәтсез кирип була. Әмма ләкин гысылсыз кирип булмый. Җунуб булган рәвештә теге кеше җинси мөнәсәбәткә кергән, әмма ләкин җуынмыйча, гысыл тәхәрәт алмыйча мәчеткә әгәр дә кергән булса, алай ярамый. Аннан соң хатын-кызларда хайыз нифас дигән әйбер бар. Бала тудырганнан соң 40 көн эчендә хатын-кызның эчендәге булган менә бу чистарыну, каннарның чистарылуы, ул вакытта хатын-кызларга инде мәчетләргә дә кергә ярамый, Кәгъбәтуллаһны да таваф кылырга ярамый, Коръәнне ачып кулларыннан тотып укырга ярамый, намаз укырга ярамый дигәндәй, ураза тотырга ярамый. Шуңа күрә менә хатын-кызларның менә бу чистарыну мәсьәләсендә бик диккатле итеп без карарга тиешле. Ул вакытта менә хайыз нифас, кай вакыт туристлар керәләр, гаврәтләр ачык. Biz инде аларга әндибез рәхим итеп менә өстегезне каплагыз, чөнки бу мәчет, бу Аллаһ Тәгаләнең йорты, монда әдәп дигән әйбер бар. Ягъни хатын-кызларга бары тик битне генә ачарга ярый, һәм кулларның тубыкларга хәтлешләп ачарга ярый. Шуңа күрә башка хатын-кызның бөтен гәүдәсе ул гаврәт булып санала, һәм инде мәчетнең ул бары тик мәчетнең эчендә түгел, мәчетнең тышында да алар үзләренең гаврәтләрен капларга тиешле булалар. Туристлар арасында төрле дин әһелләре булырга мөмкин. Гомумән, алар бит мәсәлән шул гысылсыз булырга мөмкиннәр. Аларга кергә ярыймы? Аларга да ярыймы. Алар бит ул ан-назафату минал иман. Чисталык ул иманнан дип әйтә Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә аларга да теге бәлкем мәчетнең тышында билгеле бер урынга хәтле килеп карап, теге мәчетләребез нинди матур, нинди теге күркәм дип менә шул архитектураларны, алар бит шуның өчен керәләр күбесенчә. Һәм фарыз залына кермичә, фарыз заман теге балконнардан гына карыйлар. Безнең менә мәчетләребездә инде күрәбез, менә Кул-Шәриф мәчетебез бар. Анда туристларны мисал итеп әйтәм, инде алар теге мәчетнең эченә кермиләр, алар тышында балконларга кирип, шунда гына карап, үзләренең теге экскурсияларын алып барып, кире чыгып китәләр. Мәсәлән, кайчакта фотографлар, хәтта мәсәлән, намаз укыганда төшермәләр дип керәләр. Шул газетадан булсын, тагын каян булсын, аларга әйтергә кирәкме, менә монда кергәнче башта тәхәрәт алыгыз дип. Гомумән, әгәр дә ул мусульман булса, ул мәчеткә кергәндә инде гадәттәгечә гысылләнеп, тәхәрәтләнеп, шулай итеп, шундый рәвештә керәләр. Әмма ләкин кемдер эштән килә, юлда килгән, алар инде тәхәрәт алырга ихтиҗлары бар, алар тәхәрәтләрен яңарта алалар да, шулай итеп намазга басалар булалар. Иншалла шабысында. Инде алга таба дәвам итәбез. Менә намаз укыганда киртә, ягъни сүтрә итеп, нәрсәләрне куеп була. Букчанымы, ягъни сумканымы, урындыкларнымы? Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә бу да бик мөһим сорау, дөрестән дә, чөнки кай вакыт менә намаз укыганда әле кеше әйтик арттагы кешеләр җәмәгатькә кушылып та соңгы вакытта әйтик соңгы рәттә торучылар намаз укыган вакытта шундый әйтик четерекле мәсьәлә белән каршы-каршыга киләләр.
әгәр дә аларның алдындан бер кеше узса, гызырсыз. Теге балалар булса, аның берендә ни юк. Балалар уйнап йөриләр, җигереп йөриләр. Әмма ләкин кеше белеп, әгәр дә намаз укый торган кешенең алдында узса, аның яныннан, ул инде аның намазы бузылган була. Шуңа күрә без инде шул намаз бузылмас өчен алдыбызда бер әйбер куйсак, бер букчамы, яисә тәсбихме, яисә хәтта ки шундый ишарә итә алабыз, мәсәлән, әгәр дә кеше уза икән, намаз укый торган кеше алдында, мәсәлән, мин намаз укысам, һәм минем алдымнан бер кеше уза икән, мин менә намаз укыган вакытта шулай киртә куя алам. Кул белән. Кул белән киртә куя алам, ягъни мин монда намаз укыйм дип ишарә итә алам. Шундый нине ишарәне ясый алам. Шулай итеп, кеше безнең алдыбыздан түгел, артыбыздан узса, теге диккатле итеп, бу да намаз кылуның әдәпләреннән, чөнки әгәр дә без башка кешегә намаз укырга кымачалыйбыз икән, теге Алла сакласын, савап эшләү урынына гөнаһка кергән булабыз, Алла сакласын. Гомумән намаз укучы кеше ул алдан ук бу мәсьәләне карарга тиеш. Мәсәлән, монда бассам алдан китергә мөмкиннәр. Мондарак басым дип. Шуңа әгәр дә намаз укыган вакытта без сыңга калды икән, фарз намаз укыла, без 3-нче, 4-нче рәкатка килдек һәм аны әйтик шундый урында укырга тиешле, кайсы җирдә әйтик кешеләр намаз укуны бетергәннән соң безнең алдыбыздан узылмаган, узмаячак булсалар, ул иң хәерле урын булачак инде. Шуңа күрә аны алданрак, әгәр дә без җитә алмадык икән җәмәгатьнең беренче рәкатына, уңайлы бер урын, уң якта, сул якта, кайсы җирдә теге кешеләр чыкканда кымачаламый торган җир булса, анда намаз укылса, анда хәерле була. Инде безгә дә аерылырга вакыт җитте, кызганыч ничек кенә булмасын, вакытыбыз шикле. Бүген дә килеп ирешкән сорауларга җавап кайтарып бетердек бугай. Аллаһ Тәала разый булсын. Инде шушы вагазлар белән безгә дә, кадерле тамашачыларыбыз, сезгә дә вагазларга насыйп булсын. Калган сорауларыбыз әлбәттә аларны шушы экрандагы адресларга юллый аласыз. Без бүгенгә дип сезнең белән саубуллашабыз. Инде монда килгәнегез өчен, җавап кайтарганыз өчен Аллаһтан сезгә рәхмәте булсын, бәрәкәте булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Алла разы булсын. Инде кадерле тамашачылар, сез иманның сыры тапшыруын карадыгыз. Шуннан да бик үтемле вагазлар булды. Ире хәзрәт Абдурахим Утазиман исемендәге Алтамаш имам хатибы, без аны тагын әле чакырырбыз. Инде сездән сораулар көтеп калабыз, бергәләп өйрәнербез, бергәләп җавап кайтарабыз. Бүгенгә саубуллашабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Ва алейкум ассалам ва рахматуллаһи ва баракатуһ.